Казан сили. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Айгөл Әхмәтгалиеваның Капка исемле әсәреннән бер үзек тәкъдим итәбез. Аны Татарстанның халык артисты Тәлгать Хаматшин укый. Мин Петропавловск портында төшеп калдым. Кая барасымны, нишләргә теләгәнемне белми идем. Кесәдә ярыйсы гына акча бар, хит шунысы күңелне җылыта. Нишләргә? Владивостокка кайтучы карапка утырып, шул тарафка юл тотаргамы? Әллә бу төпсез диңгезләрен, океаннарын, күз алартып яткан балыкларын ташлап, үзебезнең якка ук кайтып китәргәме? Ниемә миңа диңгез? Моңа кадәр 2 кылачлык тар елга буенда яшәдем, үлмәдем бит әле. Ә бит ныклап уйлап карасаң, кайда да бер кояш. Тик авылга юллар өзелгән шул. Мин күңелемнән үземне кеше үтерүче итеп тоя идем. Бу хис айлар үткән саен утырык шәягенә барып, җанымны талкый. Әнкәй, аның иртә картайган йөзе, кеше арасына чыгарлыгымны калдырмадың, улым, дип битәрләүләре искә төшә. Шуларның барысын бергә минем алда бер гаепсез хәниянең күз яшьләре тымалап ала. Уйларымны уртаклашырга теләгәндәй, баш очында сараң гына балкыган кояшка күтәрелеп карадым. Чыннан да, кайда да бер кояш лабаса. Нәҗибә белән күрешүдән качуым, үз-үземнән качарга маташуым булган икән. Соңыннан да, терсәкне кайырып тешләрдәй булып, әллә ничә кат үкендем. Мин сеңлем артыннан йөгерергә, аны кысып кочаклап алмасам да, кулларыннан тотып күрешергә, күзләренә карап әнкәй турында, төн йокыларымны урлаячак туган авылым турында сорашырга тиеш идем. Бер каяда китмәдем дә, кайтмадым да. Күзләрем кая төбәлсә, шул якка атлаган җиремнән, порттан әллә ни ерак булмаган ашханә ишеге төбендә аңыма килдем. Тамак кайгысы юк иде юклыкка. Аякларым шушындалып килгәч, эчкә үттем. Җәймә мазар ябылмаган агач истәлләр тирәсендә анда-санда 3-4 кеше генә утыра. Мин үз алдыма онытылып шактый утырганмындыр мөгаен, бәлки йоклап ук киткәнмендер. Ресторанда утырмыйсыз, ашарга кирәксә үзегез барып алыгыз, дип кырку гына дәшкәнгә күземне күтәреп карадым. Минем каршымда култык астына кичкенә таба кыстырган тулы гына гәүдәле бер кыз басып тора иде. Ак халатының урта тимәсе өзелгән, эчпишмаклап бәйләгән ак косынкасы астыннан сап-сары чәчләре бүселеп чыккан, халат эченнән кигән күлмәк якасының бер очы эчтә бөгәрләнеп калган. Караңгы зәңгәр күзләре миңа әллә ачуланып, әллә нәфрәт белә карый, һәр хәлдә аларда җылылыкның әсәре дә юк иде. Шулай да бу сары марҗага ачуым килмәде. Чөнки мин бу ашханәгә тамагым ачлыктан кермәдем. Ашасам ни, ашамасам ни. Бер сүз дәшми генә урынымнан кузгалып, ишеккә юнәлгән идем. Марҗаның "Ши калды, бәрәңге пюрысы, балык, әйдә салып бирәм" диюен ишеткәч туктап калдым. Ишек төбендәге стәлгә өелгән пычрак патносларга күз төшердем. Минем терәлеп басып торуыма ачуы чыккандыр, марҗа җил-җил атлап каршыма килеп тә басты, култыгындагы табакны әллә каягына ыргытып, әллә каян гына төсе җуелган чүпрәк алып, патносларның берсен дебер шатыр сөрткәндәй итте дә, дык итеп кулыма да тоттырды. Миңа ни чарадан бичара кыяфәттә аның артыннан атларга гына калды. Безнең авылда моның ише холыклы кешеләрне җен тоттым дип биртәләр. Кулы кулга иярми сары марҗаның. Мин әле нәрсә ашарга теләвемне рәтләп әйтергә дә өлгермәдем. Тирән төпле тәлинкәгә ап-ак шушка майлары йөзеп биргән чөгендерле ашны чупырдатып салды да, чите берничә җирдән кителгән сай тәлинкәгә олы чүмеч белән бәрәңге буламыгы китереп каплады.
аның янына балык кисәге куйды да, нәрсәсендер шатып җиткермәде бугай, кире алып табага ыргытты. Миңа дигән буламык янына зуррак кисәкне лапылдатып салды. Күзендәге баягы ачу ниндидер кызыксыну белән алышынгандай иде. Ялгышмаганмын икән. Безнең авыл кибетендәге кебек агач тимәле чутта шалт та шылт санаганнан соң, маңгай чәчен бармагына урый-урый капыл гына: "Сез казахмы әллә?" дип сорап куйды. Авылда гомер буе татар булып йөрдем. Пахачидәге рус кешесенә охшаталар иде. Монда казах. Ачуым киләсе урынга кинәт кәефем күтәрелеп китте. "Юк, татар мин, татарин", дип ижеккә айырып әйттем дә, үзем дә сизмәстән теге сары марҗага күземне кысып куйдым. Артык нәрсә сөйләп тормыйм. Танышуыбыз әнә шулай башланды. Кияүгә чыгасы килеп дәрте ташып торган, миннән берничә яшькә өлкәнрәк Катя минем дуамал холкымны да, тормышымны да күз ачып йомган арада үзгәртте дә куйды. Минем җаным белән дә, тәнем белән дә бер кемне дә яратканым юк иде. Дөресен әйтим, Катя белән бергә яшәгәндә дә мин мәхәббәт дигән, киноларда шаккатып карый торган олы хиснең ни икәнен белмәдем. Катя да минем җанымны түгел, киң җилкәләремне, озын буемны, көрәк йөзедәй учларымны үзенә ир итеп сайлаган иде. Яшәлде инде. Ике дуамал бер түбә астына кергәч, төрле чаклар булды. Шапшаклыкны җинем сөйми иде. Аңа да ияләшәсең икән. Улыбыз тугач, без ирексездән бер-беребезгә бөтенләйгә бәйләнгәнебезне аңладык. Төзелешкә эшкә урнаштым. Анда көннең генә түгел, гомернең үтүе дә сизелми иде. Акчаны әйбәт эшләдем. Катяга әйтеп тормый гына ай сайын әнкәйгә акча сала идем. Әнкәй бер хатында: "Үзең бер булса да кайтып күренсәң иде, балам", дип язгач, очар кышлар урынына талпынып та куйган идем. Катя теше тырнагы белән каршы килде. Янәсе, яшь бала белән шул кадәр ерак юлга чыгарга. Володя бераз исәйгәч кайтып килергә дип сөйләштек тә, бу турыда башка сүз кузгатмадык. Әнкәйнең хатлары кырыс иде. Касыймның малае, Рабига белән Нигъмәтҗанның оныгы Володя булмаса, бүтән исем беткән идемени, дип рәнҗүен белдереп, турыдан ярып язды. Улы Касыймның күптән инде үз төсен генә түгел, исемен дә җуеп, Коляга әйләнгәнен ул әле белми иде. Безнең урамдагы тол карчыкларның берәм-берәм үлә баруын, күрше-тирәнең бер-бер артлы шәһәргә китеп баруларын, урамның ятимләнеп калуын да язды. Мостафаның солдат хезмәтенә киткәннән соң минем кебек үк бер марҗага өйләнеп, җәһәннәм читендә яшәп калганлыгын элегрәк хәбәр иткән иде. Аларның нигезендә дә бер кем калмаган икән. Әткәсе белән әнкәсен җирләгәч, Мустафа тәрәзә капкачларын кадаклап киткән. Бер үзем көн итәрлегем юк. Абыең үзләренә Әлмәткә алып китә. Күрше авылдан берәү ине сүтеп алырга ризалашты. Җил капканы сүтеп, син җибәргән акчага урыс капка ясаткан идем. Шул бигрәкләрдә жәл булып, әрәм булып кала инде. Шул капканы кайырып ачып кайтып керерсең дип тилмерепләр көткән идем. Тәки кайтмадың. Атаң салган ине сүтүләренә йөрәгемне кысып ризалашкан идем. Синең төсең дип ясаткан капкага кулкайларым күтәрелмәй. Анысын сүттермәм инде, дип үпкәләп тә язды. Мин барыбер кайта алмадым. Киләсе җәйгә дип суза торгач, көзге көннәрнең берсендә абыйдан хат килеп төште. Әнкәй көз башында ук мәңгелеккә китеп барган икән. Исән чагында кайтып күрмәгәнне, үлгәч тә барыбер кайтмас идең. Шуңа борчып тормадым дип үпкәсен дә, рәнҗешен дә,
нәфрәтен дә бер хатка салып язган иде абый. Туган ягым, туган телем белән бәйләп торучы бердән бер җептә шартлап өзелде. Әнкәйнең кәкре-бөкре хәрефләр белән булса да, үзебезчә, татарча язылган хатлары минем күптән бозга әйләнгән йөрәгемнең нәни генә почмагында пыскып янган учак иде. Ул да сүнде. Мин үземнең кем икәнемне әкрен генә оныта барырга мәҗбүр ителгән идем. Мимылдап торган шушка итеннән пешерелгән борщ, щи ашап, Пасха бәйрәмендә Катяның суган суына мана-мана кызарткан йомыркаларын авыз итеп, почмакта урын алган иконаларга күнегеп, чын исемемне җуеп, төссез бер җан иясе булып гомер кичерә идем. Мин бит үз балама авыз тутырып, үз телемдә улым дип дәшү бәхетеннән дә мәхрүм идем. Кем белә? Әгәр гаилә тормышының башында ук үз хокукларымны телем белән түгел, йодрыкларым белән дауласам, башка чаракта булыр иде. Терсәк якын да, тешләп кенә булмый. Бер вакыт улым мәктәпкә җыенып ишек алдында хушлашканда, ул миңа «До свидания, папа» дип кул изәде. «Улым», дидем мин, кисәк күңелем тулып. Улым кырт борылып карады. Әнисенекенә охшаган кара зәңгәр күзләре ачулы кысылды. «Ты чё, пап? Опять на своем?» диде дә, җирдәге балчык катысына ботинкасы белән дык итеп төрткәч, башын чайкап йөгереп китеп барды. Иңсәләремне кинәт баскан авырлыктан иелә төшеп барасы юлымны дәвам иттем. Элек бу урамны Речная дип йөртәләр иде. 65-тә исемен үзгәрттеләр. Хәзер Космонавтлар урамы дип атала. Ул минутта минем белән нинди көч идарә иткәндер, урам чатыннан борылмадым, аякларым үзеннән-үзе кая табадыр атладылар да атладылар. Язмыш мине тын океанның Авачинский култыгы ярындагы Петропавловский-Камчатский шәһәрендә бөтенләйгә беркетеп калдырыр дип кем уйлаган. Элегрәк сагыну һәм җирсү дигән нәрсәләр күңелемнең үземә үк билгесез бер сандыгында бикләнеп ятканнар бугай. Соңгы елларда шул сандыкның әллә капкачы кубарылды, әллә төбе төшеп китте, миңа әллә нәрсә булды. Булай да артык яме булмаган тормышның бөтенләй мәгънәсе калмагандай тоела башлады. Шундый уйлар чыңгылына чумып, аякларыма ияреп, гәүдәмне өстерәп дигәндәй генә атлаганда, колагыма ниндидер гаҗәеп аһәңле бер көй ишетелгәндәй булды. Мин үз колакларыма ышанмыйча башымны күтәрдем. Порт каршындагы кибеттән бер төркем кызлар чыгып килә. Үзләре гыр-гыр сөйләшәләр. Ниндидер моң белән, аһәң белән сөйләшәләр. Алар татарча сөйләшәләр иде. Колагыма түгел, кочагыма татлы бер әрнү сарылгандай булды. Мин үз-үземне белештермичә аларга таба йөгерергә тотындым. Үзем йөгерәм, үзем кулларымны тилек шикүк булгый-булгый сөйләнәм, кычкырам, татарча кычкырам. Кыргый җәнлек кебек ыргылган шашкан йөзле кешене күреп курыкканнардыр мөгаен. Кызлар чыелдашып, шаулашып, үзләре дә йөгергә тотындылар. Читтән карап торган кеше булса ни уйлар иде икән? Алдан бер-берсенә бәрелә сугыла, кулларына капчык сумка тоткан кызлар йөгерә. Алар артыннан бар кешенә кычкыра-кычкыра, чигә чәчләренә бик иртә шал кунган ир заты чаба. Кызлар, туктагыз зинһар, кызлар дип ачыргаланып дәшүем кайсыныңдыр колагына барып иреште бугай. Кызларның берсе туктап калды, башкаларын да туктатты. Яннарына барып җитүгә берсенең икенчесенә берәр псих була күрмәсен дип татарча әйтүен ишеткәч, мин кызларны берәм-берәм кочаклап еларга тотындым.
Биттем буйлап ихтиярсыз күз яшьләрем ага. Үзем елыйм, үзем. Кызлар, курыкмагыз. Татар мин, сезнең кебек үк татар. Инде күптәннән шушында яшим. Бер авыз татарча сүз ишеткәнем юк иде. Сезнең сөйләшкәнне ишетеп артыгыздан йөгердем. Бәгыркәйләрем. Шул кадәрле моңлы итеп сөйләшәсез. Туган якларда, туган телкәйләр дә бик сагындырды. Ни сөйләгәнемне үзем дә аңламыйм. Кызларның бер-берсенә карашып торуларын күреп, тиз генә китеп бармасыннар берүк дип, ашыга шул ук сүзләрне тагын кабатлыйм. Соң абый, марҗага әйләнмәсәң, үзебезнең татар кызлары беткән идемени сиңа дип төрттөреп куйды кызларның бер чаясы. Нечкә кашларын дугаландырып. Ә безнең кызларны урыс егетләре чүпләп тора. Аңламассың инде, дип моңсуланып өстәде икенчесе, карлыган күзлесе. Ә минем үз кайгым кайгыйды. Кызлар, сез каян булай җыйнаулашып, сез дә авылдан качып киткән җаннарым әллә? Сез дә дигәч, үзең авылдан качкан инде син абый. Без сезонда эшкә генә ялланып килдек. 6 ай балык сасысына батып, өйгә кайтып барыш. Менә, кибеттән алка, тимәй шәйберләр җыеп чыктык. Бираздан Владивостокка карап китә. Шуңа утырабыз да. Әй абый, бәхетеңне җир читенә килеп эзләмәсәң, әйдә Зәйтүнә, тагын үксетик әле бу авылдан качкан татарны. Ничек әле безнең җыр? Баягы шая кыз карлыган күзгә елмаеп карады да, алар икесе моңлы тавыш белән җыр сузып җибәрделәр. Җырга ярып, мин инде күзләремнән аккан яшьләрне сөртергә дә онытып, кызлар әйткәнчә, үксеп елый идем. Бу җыр бетеп, кызларның Зәйтүнә дигәннәре әкрен генә ромай көен җырларга тотынгач, йөрәгем бөтенләй урыныннан купты. Күз алдымда яшен уты яктырткандай күгеш тавы астындагы кичке уен, мәхәббәтле карашларын Мустафага ташлый җыр сузган Хәния шәүләсе пәйда булды. Мин яралы аю кебек үкереп җибәрдем. Җырлама! Җырлама! Учларым белән йөземне каплап, җиргә тезләнгән халәттә мин кызларның әкрен генә бер артлы китеп баруларын сизеп тордым. Шая кыз кире борылып килде бугай. Кыяр кыймас кына минем чәчләремә кагылды. Абый, кайтасы килгән кешегә юллар бикләнмәгән бит, дип гади генә әйтеп куйды да, кызу адымнар белән башкалар артыннан атлады. Юллар бикләнмәгән анысы.
күңелләр генә мең йозакка бикләнгән кебек шул. Бу кызлар белән күрешүдән соң мин ел сайын сезончыларны шушы портта көтеп ала торган булдым. Якташларымны күрмәмме, чыратмаммы, үзебезчә сөйләшүләрен ишетмәмме дигән теләк мине яр буена әйдәде. Бәхет дигәннәре ел сайын елмаймаса да, әллә нигә бер булса да, мин сагыну сагышын мизгелгә генә басарлык очрашуларга тап була идем. Шул бер мизгел киләсе елга кадәр сезончыларны каршыларга килгәнче яшәргә көч бирә иде. Әйе, кеше картая барган сайын үткән тормышының һәр көне, һәр сәгате турында кайта-кайта уйлана икән ул. Мин дә узган юлымны барлыйм. Күңелем күтәрелеп, йөзем яктырып китәрлек бер генә мизгелне дә искә төшерә алмыйм. Алай дисәң, кыл урталай, авылда һәм читтә дип икегә бүленгән тормышның беренче бүлегендә яктылык та булган лабаса, кадере генә беленмәгән. Ачлыгы, ялангачлыгы, әтисез көнкүрешнең бар ачысы белән янәшәдә газиз кешем, әнкәем, шомырт исләренә күмелеп утырган үз урамым, бәпкә үләнле ишек алдым, тәгәрәп үскән тауларым бар иде. Гомернең икенче бүлеген мин 7 ят арасында килмешәк булып үткәрәм. Монда минеке дип авыз тутырып әйтерлек бер нәрсәм дә юк. Хәтта үз канымнан яралган бердән бер улым да миңа ниндидер икенче сорттан булган кеше итеп карый бит. Монда минем телемә дә, җырыма да урын юк. Мин гомерем буе җан асрап кына яшәдем. Нәрсәдер көтеп, ул нәрсәнеңдер бер көнне табыласына өмет итеп, шул табылганнан соң гына җиңел сулыш белән чын-чынлап яши башларыма ышанып. Көзгегә күтәрелеп караган бер мәлемдә, үземнең чәчләре чаларып, иңбашлары салынып төшкән, инде гомер күзенә якынлашкан бер карт икәнемне күреп, имәнеп киттем. Миңа ашыгырга, бик тә ашыгырга кирәк иде. Тормыш минем улымны, Владимир Николаевичны да ир уртасы итәргә өлгергән иде. Аның да чигә буйларына мул гына булып кар бөртекләре ягылып килә. Рәхмәт аңа. Мине сәфәргә алып чыгудан баш тартмады. Катя, Екатерина Дмитриевна, хәзер көннең күп сәгатен кара яулыгын бөркәнеп, гыйбадәт кылып утыруда үткәрә. Аны ерак юлга кыймылдату турында әйтеп тә торасы юк. Ерак дип, хәзер айлар буе юл йөрисе түгел анысы. Самолет белән күз ачып йомган арада җирнең икенче читенә барып төшәргә була. Елизово аэропортыннан Мәскәүгә очучы самолет шулай итеп безне туган якларга якынайтырга алып китте. Арада меңнәрчә чакрымнар түгел, төп-төгәл ярты гасыр җәйрәп ята иде. Бу котышкыш иде. Үләт шире кырып алган, я булмаса җир упкан диярсең. Кичерәк авыл хәтле булган бер урам баш аягы белән юкка чыксын әле. Өске урамнарда иләр күзгә ташлана-ташлануын, анда да минем ише карт кыры гомер кичерәдер. Каралып беткән түбәләр шул хакта сөйли. Мин кергеле-чыктылы уйларымны онытырга тырышып, күзләремне тагын бер ачтым, тагын бер йомдым. Көчкә кыймылдап, урынымнан кузгалдым. Аякларымны өстерәп дигәндәй ялгыз капка янына килдем. Аңа ырынсам, ниндидер куркыныч хәл булудан курыккандай, тоткасына сузылган кулымны утка пешкән төсле кире тартып алдым. Югыйсә капка үзе үк йылы-йылы ачылып мине эчкә чакыра иде. Эчкә дип, анда үтәр өчен капкадан үтү мөһим түгел. Хәт теге ягыннан, хәт бу ягыннан әйләнеп үт. Кай тарафтан атласаң да,
сине үнсіз шұқырғына күтіп тұра. Біздің негізме ол, башқаларынықы ма? Бұл қорқыныш бұшлықтан қайшандыр тәпи басқан соқмақларыны ізлерге маташу өзі өк құтышқыш еді. Мен мұңа қадар бұлайда бар ауырлықлардан, бар мәшәқәтлерден ұрап өтіп кіне құтылмақшы болып ешедім бұғай. Бұ юлы әйленіп өтәс етмедім. Батырлығымны жиып, қапқаны әкіріңіне ішке таба еттім. Ол әдәм бейіклігі болып өскен әрікмәнлерге, қышытқанларға, әрімлерге тіреліп, иламсырап тоқтап қалды. Минем түсім бұларақ сөтелмеші қалған қапқамы бұл, түгілмі? Әрім ашысынан ашырақ бір әрну білен ене яқ-яғыма қарандым. Бәлки, нәрсеге де болса әнкей қарашы яғылып қалғандыр. Тираяқ рәхімсіз еді, жауап табылмады. Мәңгі бітмәс елдер білән шуарланған ұшларым қапқаның мүкләні біткен тақтасын қапшап ұзды. Суқыр кішідей шушы қапқадан өзімні ізләуім түгілмі? Ғымыр қапқасы дейерсің. Аны да бит ашасың да ябасың екен. Яшәгәнің яшәмәгәніңні сизмейді қаласың. Кем біле, абынмай сүртінмей яшәгәнләр үшін бәлки ғымыр қапқалары да бәхіттен қиыладыр. Улым баядан берліп бір сөз қатмай, бір қадар ара қалдырып, менім арттан атлап келе еді. Біз аның білән ұзын юлда қайтқанда бір-бірімізін таптық. Ул мені, мен аны. Ауыл турында, әнкей турында, абый турында сөйләгәннәрем сискәндіріп жібердімі? Ғымырыбызда бірінші тапқыр ата һәм ул булып ашылып сөйләшүебездән әсәрләндімі? Әллә мин тасвирлаған шомырт исләренә, бала-чага чыршуына күмелеп утырган урам урнына ыржайып торган бушлыкны күрү хушын алдымы? Мин үз улымны танымадым. Аның күз карашы үзенеке түгел иде. Как будет папа по-татарски? Улымның көтмәгәндә шулай дип сорауына мин тиз генә җавап кайтара алмадым. Куркып калдыммы, каушап төштемме? Әллә үз телемне мизгелгә генә онытып җибәрдемме? Бер тындаш алмый тордым. Аннан сугыш урлаган әткәйне, әткәйсез үткән, әткәйлеләрдән көнләшеп яшәгән ятим бала чагымны, әткәйдән соңгы хәбәр булып кайчандыр өйнең бүрәнә ярыгында сакланган похоронка хатын, үлгән әткәйне гомер буе исән дип өметләнеп көткән, исән улын бер күрергә тилмергән әнкәйне күз уңымнан үткәреп, иреннәремне тибрәтер-тибрәтмәс кенә әткәй, әткәй дип шылдадым. Кинәт кенә аякларымның йомшап китүен сизеп, егылмас өчен капка баганасына сыендым. Шул мизгелдә әллә мин капканы, әллә чирек капка мине кочагына алды. Мин икебезнең бер битенгә әверелеп, җиргә якынаюыбызны аңладым. Ниндидер рәхәт изрәүдә улымның ничектер үзенчә йомшак итеп минем арттан кабатлавын ишетеп өлгердем. Әткәй, әткәй дип гомерендә беренче тапкыр әйткән сүзләре капканың теге ягында яңгырагандай булды. Siz Aygül Әхмәтғалиеваның «Қапқа» исемле әсәреннән бер үзек тыңладыгыз. Аны Татарстанның халык артисты Тәлгать Хаматшин укыды. Эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфия Гыйләҗи, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде.